edenler misiniz? Hürmetli etliler, eniler, ebiler, babaylar, tuğanlar, tumaşalar, kudalar, kudaşalar. Bugünkü cümğa kişi tapşırığında sizinle kaynar selamlıyız. Здравствуйте, пожалуйста. Мен Рифатның сүзләренә кушылам. Һәм инде бүгенге җомга кичә алып баручылары Рамил Шарапов һәм Рифат Зарипов. Бүгенге җомга кичә тапшыруы бик эксклюзив була. Беләсеңме син шуны, Рамил? Дәрсә эксклюзив инде, Рифат. Эй, абай. Үзең шушы тапшыруны алып барасың. Ә үзең нәрсә сөйләгәнеңне дә белмисең. Ха-ха-ха. Бик кызык. Беләсең килсә, бүген һәр җырчы үзенең җырларында үзе турында җырлаячак. Докторлар Рифат, бер нәрсә дә аңлыйм мин. Туры әйтеп аңлатыңыз, пожалуйста. Хей, менә ничек аңлатыйм икән? Менә хәзер син мине иглан ит тә. Үзең сәхнә артыннан карап тор. Мин берне җырлыйм, шуннан аңларсың. Давай, тырышып карыйм. Хөрмәтле тамашачылар, каршылагыз. Татар эстрадасының 48 килолы артисты. Шикертка стилында сикереп җырлаучы. Минем достым Рифат Зарипов. Молодец, бул да кирип китсәң дә булаебы. Киттек достар, туган тумашалар, куда кунакчалар бергә. Үзем болам Оренбург егете, таба алмассыз сіз менім кебекне. Үзім жырлым дейім, хәм сикерем, шулары да халықны да күлдірем. Туған тумашалар, ех, құда-құдашалар, мені көргеш барысы да құлар шабалар. Туған тумашалар, ех, құда-құдашалар, мені көргеш барысы да құлар шабалар. Миға бір кім бір қайшан сөз айт алмай, чүнки менің артымда салауат абай. Телевизор, радиода келмегені, шуға мені барысы да біле. Туған тумашалар, ех, құда-құдашалар, мені көргеш барысы да құлар шабалар. Туған тумашалар, ех, құда-құдашалар, мені көргеш барысы да құлар шабалар. Киттек достар, бергеле. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт алкышларыгыз өчен. Рамил булды шәк. Шарапов. Ник җәмәгать бу Рамил кая китте икән соң? Әллә куркып буага кайтып китте? Ну, Рамил юк дип кенә җомга кеше тапшыруын туктатмыйбыз. Чөнки без турыдан-туры эфирда һәм хәзер сезнең каршыга чакырасым килә. Күпләрегез белгән җырчы. Әлеге җырчы татар эстрадасында бик тиз барлыкка килде. Һәм бөтен халык аны яратты. Үзе әйтмешли, чүк конумо сигез генә ой, ну халык уже мине ярата, ди. Кичтә алкышлар белән каршы алабыз. Әлки мишәре Нияз Җәләле. Нияз Җәләле. Башкаймны иясәләр килер, сыйырларны күргән чагымда. Саташулар гына түгел бу, җырчы булдым малар саптымда. Җырлыйсылар килә, җырлыйсылар, җырлап акча эшләү җиңелрәк. Түгел әле, түгел җырлау гына,
түлесәләр әле бипдә. Жырлый солар килә, жырлый солар. Жырла бакша эшләү җиңелерәк. Түгел әле, түгел жырлау гына. Түлесәләр әле бипдә. Түгел әле, түгел жырлау гына. Түлесәләр әле бипдә. Түлесәләр әле бипдә. Алкышлар Нияз Җәләле. Нияз Җәләле. Рәхмәт. Мишәрләр, үзебезнекеләр. Зур рәхмәт. Әй, мишәрләр дигәннән җәмәгать, мишәр халкы бер кайчан да югалып калмый бит инде ул. Менә шулай поездда бергә баралар икән, бер американец, бер хахол һәм бер мишәр купеда. Баралар бергә, баралар бер вакыт, мишәр өстәлгә чыгарып куя кыздырылган тавык. Тавыкны чыгарып куя да, әйдәгез егетләр ашагыз, авыз итегез безнең тавыктан ди. Шуннан инде американец: "Эй, брат, шушымы сездә тавык? Менә бездә ул тавык" дип, өстәлгә чыгарып куя бер зур страус. Менә тавык нинди була ул ди. Мишәрнең кәйфе бераз китә, төшә, шуннан китәләр булар. Бер вакыт мишәр өстәлгә чыгарып куя шушының кадәр дуңгыз. Дуңгызны чыгарып куя да, әйдәгез егетләр, ашагыз авыз иттегез безнең дуңгыздан ди. Шуннан инде хахол: "Эй, брат, шушымы сездә дуңгыз? Менә бездә ул дуңгыз" дип, өстәлгә чыгарып сала бер зур кабан. Мишәрнең кәйфе тәмам төшә, китәләр болар, баралар, баралар. Бер вакыт мишәр өстәлгә чыгарып куя зур карбыз. Шуннан инде теге американец белән хахол көлешәләр: "Эй, манасы нәрсә инде тагын" дигән булалар. Мишәрдә югалып калмаган, крыжовник дип җавап биргән. Әйе, җәмәгать. Һәммә барчабызга да шулай югалып калмаска язсын. Концертыбызны дәвам итәбез. Рамил юк, үзендә алып барырга өйрәнеп беттем буга инде. Һәм хәзер сезнең каршыга чакырасым килә. Минем остазым, укытучым, профессор, Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Салават Фәтхетдинов. Алкышлар белән каршы алабыз. Салават Фәтхетдинов. Кайчакларда бу сәхнәдеп булмый шул агылар. Сезде түгел главаларды яшип ит алдап. Бер тапхыр шалтырату җитә саллар бетула. Главалар исәр булганда яшәргә була. Юк, юк, юк да дия күрбәгез юк, юк. Бига сез паршы килбәгез дик сез. Ташлы күрбәгез диде һар, биде бишеде бар, тик сез бар. Юк, юк, юк да дия күрбәгез юк, юк. Бига сез паршы килбәгез дик сез. Ташлы күрбәгез диде һар, биде бишеде бар, тик сез бар. Тик сез. Ташлы күрбәгез диде һар, биде бишеде бар, тик сез бар. Биде бишеде бар, тик сез бар. Татарстанның халық артисты Салават Фәтхетдинов. Үзе! Зур рәхмәт, Салават абый. Хәзер керәм әле, яме, китмей тұрыңыз. Әйдерістен дә зур рәхмәт әйтәсе килә Салават абыйға. Ғымымен, оқыда ғына түгіл, хәр вақытта да тұрмышта да ярдәм итә торған кеше. Инде беләсездер, мен Салават абыйда эшләп тә алдым біраз, алып барушы юморист булараҡ. Салават абыйдан киткән вақытта да, мен инде аның янына кереп, барысын да аңлатып, мен әйтәм: "Салават Зәкиш,
Mene üzümünün konsertler bilen çıkasıydı. Hayır Fatih ağızını birmezsiz miken degeş. Salat abi korap tırdı da. Edim, Rifat. Fatihasın birimin. Hayırın koytkaş anan birir degen idi. Mene Salat abinin hayır Fatihaları bile yürüyübiz jırlam Allah'a şükür. İndi hürmetli dostlar devam etebiz. Bugünkü konsertte bizden jırşılar gına tügül şulay yok. Yumur ıstaları da var. Hemine belki hazır şıkaşak artistimiz. Romil'nin koya ikenin biledir. Küşlü alkışlar bile karşı alabız. Buğa Satiri Tiyatrı Rayın Sadriyev bizde konakta. Rayın Sadriyev. Assalamu alaikum Kazan. Rahmet, rahmet bizim. İndir bizim rahmet. Rifat, Ramil, Bikmat Urkan'a kazdır bana. Ne işin assalamu alaikum diyeyim. Şolay, bir büre gelip kırgandı Donkas firmasına. No indi, Donkaslar büre ne kurgeç, şitkekine koşup, kuik, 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 kışkıralardı. Şuna böyle kırırgına gidip kırgın da Assalamualaikum kardeşler de beytedi. Tekinden bir starşı dungu çıkkın da Slavı boku ne musulmanin de beytedi. Rahmet rahmet. Yine yana yalar bilen sizi bana kızında. Yine bir gün kişiye tamak diken kafa açtım. Ne işin tamak? Çünkü sahnede de tomak bile kurtarıldım. Biznes'te de tomak bile kurtarılasıydı olabilirse. Şimdi tomak diken serial çırdık. TV kanalından kırgansızdır. Şimdi serialda her seri sayın yanı artist. Cemek'e o kükü bir katı bizi bir şey yapmışırca. Artistler min okşa bile min aralarını serialda çırdım. Şimdi tomak serialının raşifrovkısı da tomak, tatar, artistleri mina okşa kitere vo. Rahmet, rahmet bekliyorum. Devam edemez. Şimdi konsertimizde bana şuvayı küçlü alkışlar ben karşı alıkız. Kupkine yeş tamaşaçılarının yaratkan şırçısı, sahnenin zacık alkısı Münir Rahmayev. Rahim et Münir. Kullar, kullar, kubre, kubre, geçin mi? Hey! Woo! Hey, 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 hoppa! Menemi kildi, sehnege mindi, sıklanıp karılar hazır mina. Sigre sigre cırlağanı gabiydi, uşatalar hazır maymalga. Eh kurelim benim sikirgendi. Mina kara par dünya sıklana. Oyunun gücüyle kimmesin dikuzlar. Diyip miri harkep ızata. Eh kurelim benim sikirgendi. Mina kara par dünya sıklana. Oyunun gücüyle kimmesin dikuzlar. Diyip miri harkep ızata. Hoppa! Hey! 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 Kullar, kullar, kubre, kubre! Geçli alkışlar! Münir Rahmayev! Münir Rahmayev! Fikzi Rahmayev! Bana, Münir üzün maymol dikenden bir kızı Halis'ke tıştı. Şulay, Amerikanis, Fransuz, Tatar mužikları şekip ketkenler iken Afrika buylap safariga. Kiyik jenlikler korup kaytırga. Buralar di bor, buralar di cibar basında. Birinci bulup maşinanı tuktata Amerikanis. Amerikanis indi kırırgına watch, watch, yigitler demeydedi. Kurasız mı arıstan mı? Mine Amerika'da benim hatında arıstan kibik şunduy batırır demeydedi. Tünne bilen arıstanday tırnakların çıkarıp üstüme rodap sikre demeydedi. Şunan cip kuzgalıp gide ikinci bulup cipini tuktata Fransuz. Француз инди интеллигент, француз айтады, «Уи, уи, эржу пари, ин француз, ля-ля пуржи, жигитлер» дим айтады. «Курасыз мы жирафны, мэна Францийда, миним хотында, жираф сыман шумды озон.
Nefis boyva. Mana şunday tamgalı tamgalı nesneşke barada dem aytadı. Şundan jip kuzgalıp ketedi bir mälne kilip kırar jongliga. Jongliga kilip kırgach. Tegede ağaç üstünden kapkara bir jinni maymıl sikirip çıka tatar mujigining kışağına. Tatar mujigi aptırap saniye. Bağırım, ne işte bilirsin bunda jongliga deyip aytadı. Rahmat. Zalda Sonya Power yok mu? Gafu etiniz, bulsa, müyüle apşı kargınay bir tügel. Hem de şuvayı köşte alkışlar bilen karşılığınız. Şimdi siz yaratık bilgirgen jerşi yigitimiz, Tatar Estradısının mega popüler jerşisi, Nurlat Mijari, Firdus Temayev.